Lekin benim подписчикларым, meni көріп баручылар. Міне көрәсәлі обедка мен пішірдім, тықмаш пішірдім. Бик тәмні татар халқының тықмачы. Пішіп шықты мені. Опа, мысы второйға тоқ. Нелері гулинлары. Мысы иет кисеге топмач белән пешерелгән. Мысы второйга ботка, дөге боткасы бик тәмле булырга тиеш. Мысы бәрәңгеләре. Менә приятного аппетита всем. Менә пока-пока. Исәнлек, саулык белән тәмле ашарга язсын безгә. Бәхетләр, исәнлекләр барыбызга да, тынычлык дөньяларга. Сау булып торыгыз, сау булыгыз. Пока-пока.